Сулпан балалар театры сәхнәһендә Владимир Илюхов һәм Василий Ткачев пьесаһы буенча куелган Батыр тегенсе музыкаль спектакльнең премьераһы шаулап гөрләп үтте. Бұл Илюховтың «Храбрый партняшка» деп атала, балаларға бик қыдықлы болды деп үміттәбіз. Бұнда бик қыдықлы сәхнәләр, король, королева, принцессалар, матур киімдер белән, шул вакытта великандар, бик гәүдәгә дур, рослый нидер, эшләнгән тырыштык балаларга кыдык булсын дип. Шуңа күрә бүген беренче спектакль, балалар бик кыдыкны бәлегә карай. Бу гомере одан булыр дигән өметтәмен. Бұл спектакльдә төп герой тегенсе үзенең откырлыгы һәм зиреклеге аркаһында төрле хәлләрдән җиңүче булып чыга ул. Батшаның кызына әйләнеп, ярты батшалыкка ла хуҗа булып китә. Тегүсе ролен башкардым. Главный рольдә инде. Коллективка зур рәхмәт. Бөтенә зур рәхмәт шәрип килеп карагандар өчен. Артабан да Алла бирһә. Шулай. Тулы залдар, артабан да үрдәр, яңа рольдәр, бөтен коллектив менән именно эшләргә дип ышанам. Спектакльдән одан булган инде, Ходаем. Чөнки без балаларга уйнайбыз, одан булыр дип тә ышанабыз, чөнки был спектакльгә күп көч салынган. Һәрбер кеше язмышты үзе эшләй. Бunda бит инде партняшка роленнән алып киленә, ул башлаганда ук әйтә, һәрбер кеше язмыштың үзе хуҗаһы диебез. Шуның өчен өйрәнергә кирәк инде, язмышты үзебез төзибез. Театр иҗат мизгелендә был спектакль беренче премьера түгел. Һәр сактагы Сулпандар тамашасыһын сагу костюмдар, кызыклы сюжет һәм йыр менән хугарылып килгән сәхнә әсәре менән арбаны. Тында алмай карап утырган балалар спектакльдә дәррәү алкыштарга күмде. Был иһә артистлар өчен иң югары баһа. Лилия Әделбаева, Руслан Көмешкулов, Роман Корнев, яңалыктар өчен.